Зей аграрийлары 7 сентябрда бөртекеләр җыюны төгәлләде. Республикада иң югары уңышны яне районыбыз игенчеләре күрсәтте. Моңа агротехник чараларны үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкару игенчеләрнең фидакарь хезмәте нәтиҗәсендә ирешелде. Мин инде үзебезнең республика президентына Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов исеменә министр, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Заббаров исеменә, инвесторыбыз Илшат Фардиев исеменә телеграмма соктым. 181 мең тонна тулайым җыем җыйдык. Һәрбер гектардан 48,6 центнер уңыш җыеп алдык һәрбер гектардан. Бу игенчеләрнең зур җиңүе. Үзебезнең 50 комбайныбыз белән шушы зур объемны җыеп алдык. Почти 30-га якын комбайн 3000 тоннадан артыграк икмәк суктырдылар. Аның 20ләбе 4000 тоннадан артыграк суктырдылар. Бер комбайныбыз 5000 тоннадан артыграк суктырды. Аларга инде без шулай ук кызыксындыру чаралары караган идек. Аларны инде игълан иткән идек. Аларны кабатлап тормыйм. Алла бирсә, җегетләребез әле яхшы гына әйтер, хезмәт хакларында эшләячәкләр. Хезмәт хакларының өстенә әле шушы премьер чәчләрдә булачак. Ул районнан да, үзебезнең республика президентыннан да өстәмә премьерлар булачак. Шуңа күрә мин аларга рәхмәтле, барлык механизаторларыбызга, агрономнарга, механикларга, җитәкчеләребезгә шушындай оешкан төстә язгы кыр эшләреннән башлап, бүгенге хәтле бик матур итеп эшләп килгәнебезгә. Зей игенчеләренең игенчелектә беренчелекне бирмәве республика җитәкчелеге игътибарында. Президентыбыз менә 3нче көн булган көнне Россиядән килгән энергетик министрына да сөйләп килде. Бик нык оешкан район, технологик яктан бик югары төстә эшлиләр дип, шуңа күрә уңышларыбыз да яхшыдыр инде. Мин инде һәр вакытта да әйтәм, аның инде яхшы уңышның 3 составляющий бар. Онда инде берсе персонал дибез, механизаторлар, белгечләребез булса, икенчесе инде ул технологиялар, дүртенчесе безнең инде ул дисциплина, үзебез тотышыбыз. Районда рапс, люцерна, горчица суктыру, шикәр чөгендерен алу кебек сезонны эшләр дәвам итә. 12 августтан бирле чөгендер казыйбыз, көнгә 120-140 гектар чөгендер алып барабыз. Уңышы Аллага шөкер, менә башлаган көннән бирле 400 центнердан артык башлаган. Бүген инде менә 444-447 центнер уңыш чыга бер гектардан. 100 мең тоннадан артык уже казыдык. Аны инде алып кайтып чөгендер шикәр заводына тапшырып барабыз. Бүген көндә шикәр заводында 5 көнлек запас белән эшлибез. Көн сайын 8 мең тонна эшкәртәбез, көн сайын 1100-1200 тонна шикәр комы ясыйбыз. Аның инде бүген әле сатылып баруда шикәр комының үзебезгә күңелләргә тынычлык бирә. Халкы да булай әйбәт узган ел белән чагыштырганда эшләргә барлык мөмкинлекләр оешкан. Республика ягыннан да, инвесторыбыз ягыннан да мин инде рәхмәтле үзебезнең президентыбызга, авыл хуҗалыгы тармагында шулай бик көчле итеп елдан-ел тоторыклы килеш ярдәм итеп барганы. Шул вакытта мин рәхмәтле баш инвесторыбызга, Илшат Фардиевка, Агросила холдинг компаниясына ел дәврендә матур итеп оешып шулай эшләп киләбез. Шуңа күрә инде күрсәткечләребез дә яхшы. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.